Şurada qatnaşучы райондашларыбызның быйыл ойруча күп булуы сөендерде. Герб, флаг һәм гимн дәүләтнең аерылгысыз атрибутлары. Оның рухи куәтен чагылдыручы символлар. Россия флагы ватандашларыбыз алдында горурлык хисләре уята. Biz indi her vaqtda менә хәзер шушы Россия флагын күрәсебез килә. Безнең спортсменнарыбыз ярышкан вакытта Россия флагы күтәрелә, без горурланып утырабыз. Хәзер инде ни әйтсәң дә, нинди генә уңышлар булса да, Россия флагы астында эшләнә. Хәзер без шушы флаг астында яшибез. Россия дәүләт флагы көне белән сезне котлыйм. Мин Алдынгылар хәрәкәте исеменнән без Россиянең гражданнары акциясендә катнашучыларны котлыйм һәм безнең Алдынгылар хәрәкәте активистлары рәтендә көтеп калам. Актив булыгыз, исемебезне үстерергә үз өлешегезне кертегез. Тантаналы чарада 14 яшы тулган райондашларыбызга Россия Федерациясе гражданины паспортлары тапшырылды. Беренчеләр хәрәкәтенең райондагы җитәкчесе паспорт алучы егет-кызларга паспорт тышлыклары һәм беренчеләр хәрәкәтенең күкрәк билгеләрен бүләк итте. Россия флагы көне Мөслимдә традиция буларак бәйрәм ителә. Бу көнне 14 яшы тулган укучыларга паспортлар тапшыралар. Без бу көнне истә тотырга тиеш. Беренчеләр хәрәкәт активистлары флешмоб оештырды. Чарага килүчеләр бердәм флешмобка кушылды. Дәүләт флагы көне үзен күп милләтле бөек дәүләтнең чын гражданины итеп таныган, аның көчле ил булып мул тормышта яшәвен теләгән һәр кеше өчен олы бәйрәм булып кала. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.